Adımlar күп телле белем бирү комплексы татар телен өйрәнергә теләгән ата-аналар өчен татар теле интенсив бушлай курслары оештыра. Дәресләр күп телле белем бирү комплексының Бондаренко урамында урнашкан бинасында 10 гыйнвардан башлана. Дәресләр атнага 2 тапкыр шәршәмбе һәм җомга көннәрендә узачак. Татар теле курслары турында барлык мәгълүмат Адымнар мәктәбенең Instagram сәхифәсендә күрсәтелгән. Теләгән һәркем языла ала. Biz мәктәп буларак бит инде тәрбияви эшендә алып барырга тиеш. Инде аны балалар белән түгел, иң әввәл ата-аналар арасында да. Һәм гомумән алганда без балаларны менә шушы татар телен укыткан вакытта, әлбәттә, әти-әниләрнең дә татар теленә карата уңай, фикерле һәм тәэсирле булуы өчен менә ел сайын шушы курсларны оештырабыз. Менә безнең мәктәбебезнең бер үзенчәлеге буларактыр инде ул. Без һәр вакытта балаларны кечкенәдән ук өйрәнгән телдә әдәбиятны укырга индибез. Телнең төп чыганагы ул иң әввәл әдәби әсәр.